Медиа мәйданында мөһим бурычлары булган алдынгылар хәрәкәте активистлары һәр вакыт эзләнүдә. Мизгел яшьләр үзәгендә әлеге хәрәкәтнең региональ бүлеге белгечләре район мәктәпләре укучылары өчен медиа укыту үткәрде. Прекрасная возможность изящно, не грубо, скажем так, и интересно вести свою страничку. Так ведь, то есть можно не допускать каких-то ошибок, чтобы потом тебе за это не было стыдно, например. Да, интернет помнит все. Да, интернет помнит все. Вот это, поэтому я думаю, что и вам это будет полезно. Очрашу барышында мәктәп укучылары һәм башлангыч оешмаларның җитәкчеләре яшьләрне җәлеп итә торган кызыклы контент булдыру серләренә төшенде. Бүгенге көндә инде әлеге сорау бик актуаль дип уйлыйм, чөнки укучыларыбыз бик актив рәвештә үзләренең каналларын алып баралар һәм инде бүгенге уку аларга менә әлеге хәрәкәтне үзләренең битләрен тагында камилләштерер дип уйлыйм. Социаль челтәрләрдә активлыкның әһәмияте, яшьләр берләшмәләрендә аны арттыру юлларына өйрәнү бүгенге көндә үз блогларын алып баручы активистлар өчен файдалы булды. Миңа бу сөйләүләр бик ошады. Мин бу җиргә соцсетларыма алып барырга өйрәнергә, нинди постларны дөресрәк куярга икәнен белер өчен килдем. Әле элек Казанга да барганым бар иде, шуңа монда Казаннан килгәч кешеләр бигрәк тә җайлы булды. Мин 3 ел буе үземнең Telegram каналымны йөртәм. Мин анда үземнең тормышым турында сөйлим. Күп видеолар төшерәм дусларым белән анда. Без әле мәктәптә мотор клиплар төшерәбез, мотор видеолар, балаларны бийтәбез. Чара барышында медиа активистлар үзләрен кызыксындырган сорауларга җаваплар алдылар. Интерактив чаралар кулланып, алар әзерләгән материалларга анализ ясарга да мөмкинлек тудырылды. Гөлнар Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.